Бит инде менә ул моң дигән, туган җир моңы дигән әйбер ул минем өчен беренче чиратта менә Камил абый башкаруында авыл көе Камил абзал сүзләренә язылган. Аны барыгыз да беләсез әйме. Аннары шул урта классларга таба ул вакытта без укыган чорда Школа России программасы түгел иде әле ул әйме. Без Татарстан варислары булып берем алдык. Иҗади тәрбия мәктәп программасында бик көчле иде, безгә бик еш кына шигырь язарга кушалар иде, иншалар, хикәяләр, мәкаләләр язарга кушалар иде татар теле укытучылары. Менә минем татар теле укытучым Альбина апа Мөбарәк кызы Шәймова утыра. Ул безгә менә шулай татар әдәбияты дәресендә чын күңеле белән ихластан күзләренә яшьләр килә әсәрләр укыган истә инде. Сәкинә апаның Тарас Бульбаны укыганда җылап бетеп укыган әйме. Менә шундый әдәби тәрбия шулар аша кереп, беренче шигырьләрем шул өй ише буларак язылгандыр инде. Һәм бер заман күпләрегез хәтерли булыр, Камил абзалның 80 яшьлек юбилей уңаеннан Такталашыкта бик олы чаралар үтте. Мин ул бәйрәм көннәрендә төнге 12-гә тиклем, менә шушы сәхнә дип әйтик инде, элеккеге клуб сәхнәсендә төнге 12-гә тиклем халыкның бер туктамый сәхнәдән шигырь укыган чорларын хәтерлим әле елларын.